Мәхәббәт дөньяда булган изге, серле хисләрнең берсе. Һәрбер йөрәк аны ярата, кайбер йөрәк аны 5-10 тапкыр һәм аннан да күбрәк мәртәбә яңарта. Һәр кыз үзен Зөһрә, егет үзен Таһир итеп саный. Икесе дә сафлыкка, матурлыкка омтыла, үз йолдызларын эзли. Бер-берсен табып, өлгергән йөрәкләр мәхәббәт диңгезендә йөзәләр. Нәрсәсен ул мәхәббәт? Һәр йөрәк аны үзенчә аңлый, үзенчә кабул итә. Бу билгеле кешенең рухи дөньясыннан тора. Мәхәббәт ул йөрәк эше. Мәхәббәтне көчләү, ялыну, ялвару белән тудырып булмый. Мәхәббәт туса, ул чәчәк кебек, бары тик Худайның әмре белән һәм үз вакыты белән генә туа. Мәхәббәт иман кебек, аны тотып карап булмый, аны йөрәк белән генә сизеп була. Мәхәббәткә ашыксаң, ялгышасың, кетеп торсаң, сынга каласың. Кемдер мәхәббәтенә була, бик тыныч, бәхетле тормыш кичерә. Кемдер мәхәббәтенә була, тереләтә яна, яшьләтә, һәлак була. Чын ярату, ул бары йөрәк эше генә түгел, ул акыл эше дә. Яратканда кешене күзенә генә карап яратмыйлар. Яратканда кешенең акылында, характерында, кем булуында, ниһаять, эшен, кәсебен дә яраталар.
Dürüstten de мәхәббәт буйсынган кешеләргә, кешеләрне бердәмле ясар өчен. Чын мәхәббәт кешеләрне үзенә буйсындырмый, үзе буйсына, кешене канатлы ясый, кара тормышны якты итә, ялгызлыкны бәхет белән алмаштыра. Мәхәббәт белән тормыш итү дөньяны байыта, якты өмет тудыра, салкын төнне җылыта, тормышның кадерен белгертә, Ходай ризалыгы өчен дөньяны тулы, йөрәкне сафлык белән тутыра. Мәхәббәтле, гаиләле, балалы кешенең гомере мәхәббәтсез, гаиләсез кешедән озынрак һәм бәхетлерәк үтә дип әлеге галимлар яза. Бәлки, дуслар, нәрсәсен ул мәхәббәт дигән сорауга җавап эзләп баш ватканчы, бары тик парларыгыз белән яратышып, бер-берегезне хөрмәтләп яшәргә тырышыгыз. Күктән мәхәббәт төшкәнне көтеп торсаң, сынга калмассыңмы, аннары үкенмәссеңме? Мәхәббәт белән яшәгез, пар канатыгызны сындырмагыз, яратканыгызны саклап, кадерен белегез, бер-берегезнең минусларын плюсларга әйләндереп яшәгез. Something in the wake of your smile. I get a notion from the look in your eyes. Yeah, you've built a love, but that love falls apart. A little piece of heaven turns to dark. Listen to your heart when he's calling for you. Listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why, but listen to your heart before you tell him goodbye. तेरे नैना तेरे नैना तेरे नैना रे, तेरे नैना तेरे नैना तेरे नैना रे, तेरे नैना तेरे नैना तेरे नैना रे, तेरे नैना तेरे नैना तेरे नैना रे। नैनों की चाल है, मखमली हाल है, नीची पलकों से बदले समा। नैना शर्माए जो
या के भर आए जो थम के रुक जाए दोनों जहां। रब की नेमत है तेरी निगाहें, जिसमें बसती है उसकी दुआएं। ऐसे नैनों की बातों में कोई क्यों ना आए। ओ तेरे नैना तेरे नैना तेरे नैना रे, तेरे नैना तेरे नैना तेरे नैना रे। ओ ऐसे नैनों की बातों में कोई क्यों ना आए। ओ तेरे नैना तेरे नैना तेरे नैना रे, तेरे नैना तेरे नैना तेरे नैना रे। आहट ख्वाबों की, चाहत धड़कन की, उनके कदमों के हैं ये निशान। Ну что, куда поедем? А поехали в Сахару? А, поехали. Я люблю маму, я люблю папу, а еще я люблю мороженое. Я очень люблю играть в футбол. Любовь. Это когда мама папе дает самый лучший кусочек курицы. Ручку поправлю. Готов? Главный километр. Поехали? Поехали. Врезаемся? Тимур, ты должен